Чираттагы кытлау хаты милләттәшебез, үзенең 35 яшьлек юбилеен каршы алучы якташыбыз Бояров Марат Рафаильевичка юллана. Аны матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Наҗия, әнисе Раиля Шикёровна, әтисе Рафаиль Шикёрович, Тольятти шәһәреннән сеңелесе Олеся, тормыш иптәше Ринат, балалары Азалия һәм Алмаз ихластан кытлыйлар. Нәк 35 ел элек дөньяга беренче авазын улыбыз Марат Павловка бистәсендә салды. Шатлыгыбызның бу мәлдә иге-шиге юк иде. Ул турында хыялланган әти кешесе шул кадәр бәхетле итеп сизде үзен. Ә мин инде күкрәгемә кысып, үз бәхетемне үзем күзәттермим дип шатлыктан еладым. Маратыбыз бик акыллы, бик тыйнак бала булып үсте. Павловка бистәсенең училищесында сварщик һөнәрен үзләштерде. Ә инде 2014 елда киленебез Наҗия белән гаилә кордылар. Шуннан башланып китте безнең бәхетле мизгелләр, дип дәвам итә яраткан хатыны Наҗия. 2015 елда улыбыз Радмир һәм кызыбыз Милана тудылар. Шул кадәр мин шашып яраттым үз иремнеки. Балаларым да аның күчермәләре булып чыктылар. Маратым бик тырыш ир-ат. Ул үрнәккә куерлык гаилә башлыгы. Үлеп яратырлык сөекле ир һәм әти дә өстәвенә. Күпләре безгә көнләшеп карыйлар. Тик Марат гомере буе әйтә. Һәр кешенең бәхете үз кулында ди. Матур тәрбиясе өчен әти-әнисенә дә зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин сеңелесе тугач абыем нык шатланган диләр. Үзем хәтерләмәсәм дә беләм, үсә төшкәч, ул мине бар җиргә үзе белән ияртеп йөртә иде, дип дәвам итә сеңлесе Олеся. Абыем бар булуы минем өчен горурлык иде. Бар җил давылдан да аның җилкәсе артында кача идем мин. Улыгая төшкәч, без бер-беребезгә сердәшче дә, киңәшче дә булдык. Хәзер генә үз гаиләләребез, үз мәшәкатьләребез белән яшәгәнгә, чакрымнар арабызда булганга, бик еш күрешеп булмый. Тик барыбер абыем, белеп яша, мин сине һаман да шулай ук нык яратам. Маратыбыз каршы ала бик матур туган көнен. 35 ел элек әле дөньяга килгән көнен. Гаиләсе нык, балалары үлеп аны ярата. Хатыны да бәхетеннән бары шатлык тарата. Әти-әниең бәхетле, горурланып яшиләр. Начар сүз дә, яман күз дә синең якка бәрмиләр. Бәхет хөрмәткә төренеп, бик матур яшисең шул. Бәхетнең дә иң асылы абыем бары тик шул. Алда язсын каршыларга бик күп тагын бәйрәмнәр. Бездән кабул итеп ал син матур теләк, бәйләмнәр. Җыр сайладык бүләккә без, ышар дип өметләнеп. Җырлап, биеп бәйрәм итик, юбилей гайрәтләнеп. Кадерле Марат Рафаильевич, яшьлек таңында килгән бу матур юбилеегыз кытлы булсын. Әлеге җырны бүләккә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Uftan